Biz indi devam etimiz hem sahne törümüzge şulay Iraklардан келген Екатеринбургтан Урал акценті жиылма командасын шақырабыз. Esenler mi sesepteşler? Hal nitek? Yakşı yüragimlerin bey. Ең зор бүләк сезгә безнең Урал күчтәнәше. Сез андый нәрсәне күргәнегез дә юк. Шәк дип атыла. Шәли, ашап карагыз әле. Менә сиңа, сездә дә андый нәрсә бармы ни? А Челябинскида күргәч, маха-маша бетерделәр. КВНны башлыйбыз. Беренче миниатюрадан. Такси. Такси. Кая барабыз? Сидоровка Юсумга. 130. Юсумга. 130-га гына. Ярай инде. Әйе, утыр. Жәлі қарайларда орын бар ма? Бар, айда утыртам. Әйде, утыр. Бу утырмай кетті. Хәзер реклама. Коралын инде матур малай. Кызынган инде. Ул Төркиядән кайтканмы әллә? Юк, аны. Шикедә булмагы да юк. Ничек инде булмый бит алы? Ул жуынадыр ласка магия черного цвета. Юк, ул гаида эшләй. Көне буе. Кояш астында. Хәзер урамда булган хәл. Кызлар, туктагыз. Мин хәзер сезне затам. Әйдә. Булсын. Хәзер юлда булган хәл. Минем машина ватыла. Башка сервиска кирәк башыга. Нәрсә булды? Белмәем. Хәзер карыйбыз. Каян чыгара икәнсең бу? Булыш идел әйбәт. Әле капотыңны ачып куй әле. Аңладым. Газга бас. Хәзер әкият. Көзгө. Әйтәле. Кем мин матур? Мин Гөлсинә, или күршесенә? Син дә матур түгел, күрше дә матур түгел. Иң матур кеше Мәскәүдән кайткан Рәшид. Безгә Чаллыда бик ошады. Сездә киң юллар, КамАЗ заводы бар, нефть да бар, һәм дә туалет кагазын чыгаралар. Сез дә безгә килегез Екатеринбургка. Бездә дә туалет кагазын чыгаралар. Киләчәк очрашуларга кадәр. Екатеринбург! Татарстан! Рахмат кадерле достар, сәхнәдә Екатеринбургтан Урал акценты жиылма командасы булды. Без инде сәхнә түренә Свердловск төбәге Яшен татар яшьләр иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Илдар Зөфәр улы Хәбибуллинны чакырабыз. Хайрлы кич, набережные Челны. Для Екатеринбурга большая честь участвовать в столь фееричном мероприятии. Хотелось бы от лица организации ИШЕН и татарской молодежи Свердловской области поблагодарить оргкомитет за приглашение и за душу, которую вы вкладываете в свою работу. Лично, дорогой Фариде Якубовне, желаем продолжать вселять неиссякаемую энергию и позитив наших ребят. От нас такой вот пейзаж из камней с уральским акцентом. С юбилеем! Рахмат, тәбрикләүләрегезгә, котлауларыгызга һәм дә инде
күчтән эшләрегезгә. Кадерле дуслар, шуның белән инде кунак командаларының чыгышлары безнең тәмам һәм без